Бүйік жеңінің 75 жылығы оңайынан Татарстан Республикасы районларында бик көп шаралар үткәрелді. Буа районында якташлык җәмгыяте тарафыннан башкарылган хезмәтләр аеруча игътибарга лаек. Үрнәк алырлык эшләр турында хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Бөек Ватан сугышына Буа районыннан 10 меңнән артык кеше китә. Шуның 7 меңе туган ягына әйләнеп кайтмый. Яу кырында мәңгелеккә ятып кала. Кайтканнар да арабыздан көннән-көн сирәгәя, вакытны туктатып булмый. Кадерләрен белеп калырга өлгерсәк иде. Бу җәһәттән районда эзлекле эш алып барыла. Һәр ветеран исәптә, кадер-хөрмәттә. Туган як өчен жан атып йөрүче Буа якташлык җәмгыяте тарафыннан да сугыш ветераннарына һәр вакыт игътибар һәм ихтирам күрсәтелә. Сәбәп эзләп яисә истәлекле көн уңайнан гына түгел, ел әйләнәсе диярлек ветераннарга багышлап махсус кичәләр, төрле очрашулар үткәрелә. Сугышны башыннан ахырына кадәр кичкән. Шул исәптән генералның шәхси шоферы булган Шәяхмәт Солтанов 1926 елга тумышы белән ул Әлки авылыннан. Бер көтү кунаклар килеп кергәч, бераз уйланып торса да, авылдашы Шәһретдин малайын таныды. Күрше икәнен дә хәтерли. Шәяхмәт абыйның агач кабиналы ЗИС-5 машинасында йөк ташучы булып эшләгәнен Раил Зияддинов янына утырып үзе исенә төшерде. Машинасын кабызып булмыйдыр, минем куллары ортып бетә бара-бара дине. Әлбәттә, кунакка буш кул белән йөрмиләр. Ирек Закиров якташлар җәмгыяте исеменнән күчтәнәч тапшырды. Нәрсәгә мохтаҗ булуы белән кызыксынды. Кардылар, обижать этмиләр, барса, Аллаһ ашкан. Йөзгә җитәргә уйлап торамын. Былай шаярткач, димәк, 100гә җитәргә дә өмет бар. Очрашудан кәефе күтәрелеп киткән Шәяхмәт абый кунакларын хәтта ишеккә кадәр озата килде. 97 яшьлек Нури Гомәров кунакларны үзе яшәгән подъезд төбендә үк күптәнге туганнарын күргән кебек елмаеп каршы алды. Сугыштан ул 1951 елны гына кайта. 4 баласы карамагында яши. Мөмкинлек барында ялгыз торуны хуп күрә. Аллаһның биргәненә шөкер. Яшан суга рәхмәт, әпиштырмаган бөтен җанына сатылый бар. Ветераннар өчен бәхет һәм мул тормыш кагыйдәсе бик гади икән лабаса. Иң мөһиме өстәлдә икмәк булсын. Нури Гомәровка исәнлек саулык теләп саубуллашканнан соң Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре Яңа авылда гомер итүче Әнвәр Низамов белән очрашты. Әнвәр абыга нәрсә кирәк? Нинди мие бар, мохтаҗлыгы бар. Якташлык җәмгыять полностью biz üstüne ala bütün zatratlарын, bütün nilәрен дигәндәй, biz аны тәэмин итеп торачакбыз. Әнвәр абый әле субханалла авылның беренче егете диярлек. Яшәү дәрте сүнмәгән, картлыкны да бусагадан кертмәгәнгә охшап тора. Гармунда уйнарга ул сугыштан кайткач өйрәнгән. Каян мөмкинлек булсын инде ул заманда. Ярый Норлатка барып, мәктәптә укыдым, бераз фототүгәрәккә йөрергә өлгердем дип искә ала яшьлек елларын Әнвәр абый. Шул да аңа бик ярдәм иткән. Әлеге фотоларны фронтта вакытта төшергән. Ул 1418 көн барган сугышның һәр көнен сәгатьләре белән искә төшереп сөйли ала. Әлеге картага сугышчан юлын тамгалап куйган. Хәзерге вакытта дөрес ветераннарыбыз күп калмады. Ну шулай да хөкүмәтебез безне бик каты карый. Бик каты карый. Бөтен нәрсә кирәк, барысын тәэмин итә. Нәрсә аны санаторийга барасыңмы, башка бер эшлисеңме, или больницага барасыңмы? Үзенең соңгы вакытларда укол салдыртканы да юк, системада куйдыртмаган. Октябрьдә 3 ел була хастаханәгә бармаганыма ди утны суны кичкән ветеран. Я җәяү йөри, яисә әнә шушы 2 тәгәрмәчле тимер атта җилдерә. Һәр көнне 4 еллаптыр ара үтәм. Менә инде һәр бөтен танып бетерделәр. Бөтен тирәяк шоферлар да кычкыртып узалар.
Şulda anasın koytak. Менә шундый ярамый йөрмичә хәрәкәт кирәк. Хәрәкәттә бәрәкәт икәнен беләбез дә кебек, ләкин Әнвәр Низамов үз үрнәгендә исбатлап күрсәткәч үтемлерәк. Ә киңәшләре төпле, озак еллар мәктәп директоры булып эшләгән ветеранның. Үзен шушылай зурлап, хәл белергә кайтып йөрүче бу якташлык җәмгыятенә дә бик рәхмәтле Әнвәр Низамов. Якташлык җәмгыятенә бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәт яусын тагын бер кат әйтәм. Һәммәгезгә дә исән-сау яшәгез, бәхет булып яшәгез, сугышлар булмасын. Олы кешенең юктан гына күңеле була. Дөресен генә әйткәндә, 100нче дистәне тутырып килүче ветераннарга матди ярдәмнән бигрәк бер җылы сүз, хәтер, игътибар кадерлерәк. Моны буа якташлык җәмгыяте дә бик яхшы аңлый. Шуңа да 2020 елдан хәтер проектын башлап җибәргәннәр. Буа районында беткән авылларның барысында барлап, анда Бөек Ватан сугышында катнашкан кешеләрне, фронтовикларны, аларның фамилияләрен табып, һәр беткән авыл урынына бер хәтер ташы дип әйтик инде без аны. Иң катлаулысы хәтер ташына исемлек төзү. Чөнки авыллар беткәнгә күрә сорарлык кеше дә калмаган. Шуңа да архивлар аша эзләтәләр. Әлбәттә, сугышта катнашучыларның туганнары да мөмкин кадәр ярдәм итә. Исемлек 3 төрле: сугышка китеп, яу кырында ятып калганнар, исән кайтучылар һәм хәбәрсез югалганнар. Дамир Закиров тарафыннан проектлаштырылган әнә шушындый барлыгы 36 хәтер ташы әзерләнә. Алексеевка, Харнавары һәм Үгез Куага авылларында хәтер ташлары быел ук куелды. Мәңгелеккә яу кырында ятып калучыларның туганнары өчен бу аеруча зур бүләк. Үгез Куага авылыныкылар койма белән дә әйләндереп куярга өлгергән. Әлеге изге эшне башлап йөрүче буа якташлык җәмгыятенә халык йылы-йылы рәхмәтен җиткерә. Халык рәхмәтенә ирешкәнгә күрәсең, республиканың иң яхшы якташлык җәмгыяте республика конкурсында буа якташлыгы һәр вакыт беренче урынга лаек була. Якташлык җәмгыятенең эше күп кырлы. Ул бер яктан хәйрия бүләкләре ясау, икенче яктан китап бастыру, үзебезнең районның, авылларыбызның шәхесләрнең тарихын өйрәнеп, аларны китапта язып чыгып нәшрият итү дигән безнең төрле юнәлешләр бар. Кайсы гына юнәлешне алсак та, якташлык җәмгыяте район җитәкчелеге белән бергә ярдәмләшеп эшли. Сугыш ветераннары белән очрашу районның социаль хезмәт күрсәтү бүлеге белән берлектә оештырылса, мәгариф, мәдәният идарәсе һәм мөхтәсибәт белән дә уртак эш гамәлләре шактый. Туган якка, туган нигезгә, нәсел тамырларыбызга карата мәхәббәт хисе безне җыя, очрашкан сайын якташларыбызга ярдәмгә өнди дип аңлата буа якташлык җәмгыятенең нәтиҗәле эш итү серен Ирек Закиров. Фронтта утны-суны кичкән сугыш каһарманнары бер-бер атларыбыздан мәңгелеккә китә шул. Репортажда исеме телгә алынган Шаяхмәт ага Солтанов та шушы көннәрдә генә гүр иясе булган. Туганнарының, якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Урыны җәннәтнең түрендә булсын.